Миргазиян Юнус әдәбиятка зур тормыш тәҗрибәсе туплап килгән каләм ияләренең берсе. Сәүдә фотокорабларында ул бөтен дөньяны диярлек иңләп чыга, төрле илләрдә була. Әнә шул тәҗрибә аны кулына каләм алырга мәҗбүр итә. Шул рәвешле 1964 елны Казан утлары журналында яшь язучының «Безнең өй өянкеләр астында иде» әсәре дөнья күрә. Миргазиян Юнус татар әдәбиятына тәҗрибәле очучы һәм тәҗрибәле диңгезче булып килеп керә. Һәм гомумән ул инде тәҗрибәле язучы булып та килеп керә. Ул 1927 елның май айында Баулы районының Исергәп авылында дөньяга килгән. Гап-гади татар авылында туган гап-гади татар малае. Һәм ул үзенең тырышлыгы белән Баулыда укып, анарысын Мәскәү университетына укырга кереп, аңа кадәр инде очучы булып эшләп, Мәскәү университетында укыганда үзенең кыйбласын бөтенләй башка якка алыштырып, романтикага бирелеп, диңгезчелеккә китә, ул Кара диңгез пароходчылыгында эшли. Анда зур дәрәҗәләргә ирешә. Һәм барыбер укуын Мәскәү университетының филология факультетында укуын читтән торып тәмамлап, Мәскәүдә чыга торган «Наука и религия» дигән бик абруйлы һәм бик җаваплы журналда бүлек мөдире булып эшләп, русча гына сөйләшкән мөхиттән татар дөньясына әйләнеп кайтып, өр-яңадан татар телен әдәби дәрәҗәдә өйрәнеп, бик матур, бик саллы, фикерле әсәрләр алып кергән язучыбыз ул безнең. Һәм ул Тукай премиясенә лаек булган язучыбыз да. Аның иң беренче китабы 1968 елда чыга. Беренче әсәрен ул 1964 елда 37 яшь булганда яза. Беренче әсәре аның рус телендә була, Тимер фил дип атала ул. Одессада конкурс оештыралар диңгез хикәяләренә. Һәм Миргазиян абый шушы фил дигән хикәясен русча язып, рус телендә язып, конкурска тапшыра. Һәм ул онытылды инде. Бер заман аңа әйтәләр, менә сезнең хикәягез чыккан һәм беренче урын алган. Шушы комиссияның жюри әгъзасы, комиссияның председателе Паустовский. Паустовский бирә беренче урынны Миргазиян Юнусның шушы фил хикәясенә. Хәзер шушы русча язып башлаган кеше безнең өянкеләр астында иде дигән тагын бер хикәя, икенче хикәясемез. Монсын инде ул татар милләтенә, татар карчыгына багышлагач, русча язмый, татарча язып карый моны хәзер. Бу аның беренче язган хикәясе, татар язган хикәясе. Һәм Казанларында басылып та чыга. Ул үзенең публицистикасында ул безнең татар әдәбиятына бик көчле публицистика биргән язучыбыз. Менә шушы публицистикасында ул шулай ук әйтеп китә: "Мин русча язып та, конкурсларда җиңеп, төрле басмаларда, рус телендә чыга торган басмаларда басылып та үземне зур язучы итеп хис итеп йөри алыр идем" ди. Ләкин аңа бу канәгатьлек китерми, рухи канәгатьлек китерми. Аның татар халкына, үз милләтенә хезмәт итәсе килә. Һәм ул беренче әсәре итеп милли әдәбиятка керткән өлеше аның барыбер безнең өй өянкеләр астында иде дигән хикәясе дип санарга кирәктер дип уйлыйм мин. Чөнки ул нәкъ менә шушы әсәре белән татар әдәбиятына милли җанлы, милли рухлы язучы килүен раслый. 1964 елда шушы әсәрен яза һәм шушы ук елны ул әсәр Казан утларында басылып чыга. Һәм басылып чыгуга ук үзе турында, Миргазиян Юнус үзе турында яңа сүз әйтә торган язучы килде дип хәбәр итә. Чөнки бу әсәрдә без бик моңа кадәр әйтелмәгән яңа тема, яңа сүз күрәбез. Аның иң зуры ул беренче тапкыр 1944 елның 18 маеннан соң безнең мөхиттә, СССР территориясендәге татарлар арасында пышылдап кына әйтелә торган темага кагыла ул.
һәм уланы матбугат аша әйтә. Ул да булса Кырым татарлары темасы. Әлбәттә, ул моны бик урап, бик шитләтеп әйтә, аңлаган кеше аңларлык итеп кенә әйтә, ләкин бу Кырым татарлары турында без Казан татарлары, Идел буе татарлары һәм Кырым татарлары арасында безнең тарихи уртаклык бар дигән беренче сүз була. Бу әсәр чынлыкта бомба шартлаган кебек шундый бер шартлау ясый татар мөхитендә. Аны барысы да күрәләр, барысы да аңлыйлар. Шуннан да язучының нәрсә әйтергә теләвен. Һәм Миргазиян Юныс шуннан соң инде үзенең чын мәгънәсендә милли мөхиткә, милли мәдәнияткә һәм милли әдәбиятка ниндидер йогынты ясый алырлык язучы икәнлегенә инана. Һәм шуңа хезмәт итә башлый да. Беренче тапкыр мин күрдем Миргазиян абыйны Фаил Шәйфуллиннар Илмира Шәйфуллина инде. Ләкин ныклап торып танышып киттеләр һәм бергә эшләй башладылар. Редактор буларак башланды безнең 2002 елда Иманга турылык дигән мәкалә яздым мин аның иҗаты турында. Ул Казанларында басылып чыккан 2002 елда. Һәм 2004 елда Альбат рус язмышы дигән китап чыгардым. Миргазиян абыйның әсәрләрен багышланган китап. Һәм 2004 елда шул Альбат рус язмышы дигән китапка Тукай премиясе бирелде. Аның бер генә сүзендә мин төзәтмәдем. Күзәлгә китерегез, Миргазиян абый телене белми дигән кешеләр белән чагыштырганда килеп чыга хәзер шундый нәрсә без килеп чыкты инде. Аның бер генә сүзендә төзәтеп булмый. Чөнки шул кадәр нечкә тия психологияны һәм шушы психологияны шул кадәр натураль итеп күрсәтеп бирә. Аның белән башка төрле эшләргә туры килде миңа. Соңгы томын менә Кыпчак кызы миңа эшләп бетергә туры килде. Ул үзе исән түгел инде. Бу мин Миргазиян абыйга редактор буларак тәкъдим иттем. Миргазиян абый сез күбрәк һава турында, диңгез турында, тормыш турында язасыз. Әйтегез әле бер мәхәббәт турында да языйк әле бер шигырь дип инде. Хикәя әсәр дип әйттек инде. Һәм ул яза башлады. Шуның камертунын табыр өчен безгә бик эзләнергә туры килде. Миргазиян абый язып җибәрә бер бүлек. Мин аны укып чыгамда үземнең фикеремне әйтәм аңа. Һәм аңа ничек инде нәрсә эшләргә инде үземчә фикерләрне әйтәм инде. Ул эшләп җибәрә Мәскәүдән үзенең вариантын. Хәзер мин аны яңадан укып чыгам, нигә күчерәм. Билавикка инде компьютерга. Чөнки ул машинкада басмыйдыр. Компьютерда эшләмидер. Ни өчен? Чөнки аның җөрәгенә операция салды. Машинкада басса, аның җөрәк клапаннары, тимер клапаны резонанска кирип, теге машинка удар белән инде. Йөрәгенә начар була. Шуңа күрә бөтен әсәрләрен кулдан эшләде. Кулдан эшләп миңа җибәрә. Мин шуны карап чыгып инде, үземчә төзәтеп инде, чистартып җибәрәм. Ул яңадан шул кадәр күп эшли инде. Аның карарлыгы калмый күзмәсен. Менә шул вариант эзлә үзенең. Демәк, редактор булып эшләү минем аның язганнарын төзәтеп утыру түгел, киресенчә аны эшләтү. Ул шул кадәр җиңел эшли. Ул үзе аңлап ала, менә мин нәрсә әйтергә теләгәнне, дип тотта ул үзе эшли башлый. Менә шундый вариант эшләдек. Шайтырып, ул Кыпчак кызы үзе үлеп киткәч, әсәре калды. Бу мәхәббәт турында, аның беренче мәхәббәте турында. Ул 1988 елда гына профессиональ язучылык белән шөгыльләнә башлый. 1964 елда бит инде беренче әсәре чыга дип әйткән идек. Аннан соң ул бик күп әсәрләр яза. Шулай да аңа кадәр ул барыбер пароходчылык эшеннән китми. Ләкин менә 1988 елда гына ул 61 яшендә профессиональ язучылыкка күчә. Һәм аның иң соңгы әсәрләренең берсе Кыпчак кызы романы була. Бу романны ул язып, кызганычка каршы язып төгәлләп бетерә алмый кала, ләкин менә шушы романда аның
1964 елда ук шушы кыйбласына тугрылыгына ниндидер бер нәтиҗә ясап куя кебек. Менә мин үзекне укып китәм хәзер. Синең милли әдип булуың ул язучылык һөнәре генә түгел. Ул синең эчке уҗданың, яшәү намусың. Ул синең халык тамырлары белән бергә тоташуың, фаҗигале милләт аһәңен бер генә мизгелгә дә йөрәгеңнән җуймый, җаныңда йөртүең. Милләт язмышы синең изге вазифаңа, синең яшәү мәгънәсенә, синең үз язмышыңа әверелү. Бер Аллаң, газиз анаң хуплаган, сине милләт хадиме дәрәҗәсенә күтәргән бу олы мәхәббәттән дә зуррак мәхәббәтнең булуы мөмкинме? Дип әйтә ул үзенең шушы соңгы әсәрендә. Менә шушы сүзләрне, шушы мотивларны без аның беренче дип әйтик инде безнең өянкеләр астында иде хикәясендә үк күрәбез. Италиянең бер шәһәрендә, зиратында диңгезчеләр экскурсиядә йөриләр. Ул анда Габдрахман Рахманкулов дигән аның үзенең альтер эгосы инде ул. Һәм аның бик күп әсәрләрендә Габдрахман Рахманкулов Миргазиян Юнусның үзенең альтер эгосы буларак төп герой ролен башкара. Менә Габдрахман Рахманкулов шушы зиратта бөтенләй уйламаган җирдә татар сүзен ишетә. Менә шул рәвешле дөньяга сибелеп яшәүче татар кешеләренең телен ул безгә код, милли код буларак аның ни дәрәҗәдә көчле код икәнен беренчесе шушы әсәрдә аңларга ярдәм итә. Менә шушының аша. Икенчедән, татар әбисе образын бирә ул безгә. Без инде бу вакытта татар әбисе, әбиләре образлары белән таныш. Безгә инде ак әби образлары әдәбиятта яшәп килә, инде формалашып өлгереп җитеп килә. Һәм ак әби архетипы шушы зиратта очраган татар әбисе безнең күз алдына нәкъ шушындай ак әби булып килеп баса. Шушы ак әби үзенең туган җиргә, өянкеләр астындагы өенә кайтасы килүен, ватанына кайтасы килүен, сагынуын, үзенең әрнүен шушы Габдрахман Рахманкуловка җиткерә. Нинди генә ысуллар белән булса да туган илгә кайтасы килү теләген әйтә. Миргазиян Юнус шушы сагынуны гына әйткән булса да, ул инде безнең татар язмышы дигән конструктны, ватан конструктының барлыгын безгә күрсәткән булыр иде. Ләкин татар әбисе чынлыкта әсәрдә ничек булып дәвам итә? Татар әбисе качып Габдрахман Рахманкуловларның пароходына кереп калган була. Һәм шушы пароходта диңгездә давыл вакытында ул әби үлә. Һәм әбине диңгезчеләр Кырым җирендә җирләп калдыралар. Һәм менә шушында тагын бер җөмлә әйтә безнең автор Миргазиян Юнус. Без әбине, шушы әбине Кырым җирендә үзебезнең бабаларыбыз белән уртак булган тарихи ватаныбызда җирләп калдырдык дип әйтә. Ягъни ул Кырым татарлары белән тарихи уртаклык барлыгын ассызыклап үтә. Беренчедән, икенчедән, тарих кодында безнең тагын бер калкытып, активлаштырып, актуальләштереп җибәрә шушы әсәре аша. Һәм менә шушы рәвешле кечкенә генә ул бик кыска хикәя. Шушы кыска гына хикәядә ул безгә нәкъ менә милли әдәбиятта булган милли характерны бирә, милли яшәеш фәлсәфәсен бирә, төп кодларны барлап чыга, ватан турында һәм татар халкының аянычлы язмышы турында мәгълүмат биреп өлгерә. Миргазиян аби ничек ул? Яшәшә ул дәртле, омтылучан. Ул сабыйларча эчкерсез кеше, самими кеше, гади кеше. Картларча ул теге үсмерләрчә ул бәхәстә доңмал кеше. Максималист. Картларча ул саллы, зирәк. Менә шундый төрле сыйфатларны ул үзенә берләштергән кеше. Аның хәтере бик яхшы, башына белә. Дөнья психологларын белә ул. Дөнья әдәбиятын ул биш бармагы кебек белә. Димәк, яшәгәндә ул шундый күп катлы, бер юлы күп катламлы иттереп яши белә.
Аның яратмаганы менә инде томаналык, яратмаганы икейөзлелек, имансызлык. Менә андыйлар белән аның бик тиз арбага күчәре ләгәшә. Ул дамаланып китәргә мөмкин, кызып китәргә мөмкин. Яратмый башлый андый кешене. Менә үзенчә яшен дип әйтик инде. Демәк, андый кешеләр белән ләгәшә икән, әлбәттә әйтәләр инде. Миразан абый бик кызу кеше, бик катлаулы кеше дип әйтергә мөмкиннәр. Ләкин алай түгел. Әгәр дә уртак тел таба беләсең икән аның белән, ихлас җиңел аңлы яшәргә. Менә шулай әйтәм инде. Бүгенге көндә беренчедән чыннан да бу мәктәп программасына керергә лаеклы әсәр дип саныйм мин аны. Чөнки анда алда санап әйткән безнең әдәбиятта булган менә бөтен кодлар, бөтен мотивлар, архетиплар, аларның барысы да бар һәм ул кыска гына ниндидер бер концентрация рәвешендә бирелә. Ягъни аны тирән дәрәҗәдә аңлатмасаң да укучыларның күңеленә, хәтеренә һәм рухына сеңеп кала торган һәм сүзсез дә аңлашыла торган кодлар бар анда. Беренчедән, икенчедән бу әсәрне гомумән башка телләргә тәрҗемә иттереп, татар дөньясында татар кешеләре нинди, татар халкы нинди дигән аның белән танышырга теләүчеләр булса, менә шушы әсәр аша гына да безнең милли характерны ачыклап, безнең турыда ниндидер күзаллау булдырырга ярдәм итә торган хикәя дип саныйм. Миразан абый 20 гасырда зур язучы булды ул. Әмирхан Никиләр, Аяз Гыйләшевләр, Мөхәммәд Мәгдәевләр, Нурихан Фәттахлар, Фаил Шәфиғуллиннар шушы югарылыкта торган зур классик язучыбыз безнең. Ләкин Миразан абый күчә хәзер 21 гасырга. Миразан абыйның әле килер көннәре 21 гасырда. Ул 20 гасыр язучысы түгел, 21 гасыр кешесе. Бәлки 22 гасыр кешеседер. Монда аерыла. Менә хәзер аның язган 6 том чыкты дип әйтәм инде. Аның әсәрләре әле киләчәктә укыла торган әсәрләр. Кайсыбыз шуларны укып нәтиҗә ясаганы бар? Юк, без әле җыраклашабыз һаман әле булардан. Буларның килер көннәре әле алла. Менә шуңа күрә Миразан абыйның төп сыйфаты дип әйтергә мин бүгенге көндә ул 21 гасыр киләчәк язучысы. Ул димәк бер ягы белән дөнья әдәбиятына, дөнья халкына бәйле. Икенче ягы белән ул милли. Диалектикамы килеп чыга. Димәк, миллилектән башлап дөнья әдәбиятына, дөнья югарылыгына кадәр ирешкән язучы. Шушы арада ул яши. Шуңа ул аның күп кырлы, күп планлы язучы. Ул гади түгел. Ләкин алда түгел. Аны аңлый алган кешегә, үзе ярата торган, үзе ихлас кешегә аны аңлыйсы бер нәрсә түгел. Бик җиңел. Аның өчен теге шомартып утырга кирәкми әсәрләрне. Ул үзе эшләнгән инде, ул яши.